Hayırlı erте, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Гүлназ Ибрахимова. Казанның Динамо Акбарс ирләр командасы чиремдәге хоккей буенча 19-нчы тапкыр Россия чемпионы булды. Спортчылар белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов очрашты. Казан Кремлендә чемпионнар кубогын 19 тапкыр күрсәттеләр. Динамо Акбарс ирләр командасы чиремдәге хоккей буенча ил беренчелегендә нәкъ менә шуның кадәр уңышка иреште. Ел сайын команданы Татарстан президентының кабул итүе традицияга әйләнде. Ну как они это делают? Они безошибочно. Третий штрафной угловой, третий гол. Сезон тамамланырга берничә тур калганчы ук казандылар алтын медаль яулады. Якындагы көндәштән аерма зур иде. Команда соңгы уеннарда катнашмаса да чемпион исемен алырлык очко запаслары бар. Сезонның йомгаклау очрашуында казандылар Азовның тану командасын 8-1 исәбенә атты. Складывается очень сложно, потому что Һәр сезон безнең өчен бик авыр килеп чыга. Чөнки барлык командаларда безнең белән уенга җитди әзерләнә. Күп тапкырлар чемпионнар булгач, барысы да безне җиңү өчен омтылыш белән уйный. Уенчылар Рөстәм Миңнехановка уңышларның сире турында сөйләде. Татарстан президентына клуб үзенең җиңү символын бүләк итте. Ваша победа – дополнительный импульс в развитии хоккея на траве в республике. Отличный пример для подрастающей смены. 865 детей занимаются в республиканской спортивной школе Олимпийского резерва «Динамо». Вот это самое главное. Казандылар 24 уенда 66 очко җыйды. Татарстан президенты команданы дәүләт бүләкләре белән бүләкләде. Вот это сегодняшняя наша встреча. Бүгенге очрашу киләсе елга беренче уңышларның нигезе ул. Киләчәктә 20-нчы тапкыр җиңәргә тырышабыз. Казан клубы киләсе җиңүләргә чыннан да ышана. Чемпионнар кубогын үзләрендә калдыру теләге көчле. Ләлә Зайнуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. 2025 елга кадәр М12 Мәскәү-Казан трассасында пилотсыз йөк ташучы керешергә җыйналар. Әлеге перспектива турында Россия транспорт министры урынбасары Кирилл Богданов Казан Digital Week халыкара форумында сөйләде. Ясалма интеллектның әһәмияте турында киләсе язмада. Автомобиль светофорга якынлашуга яшел сигнал бирергә вакыт җиткәнен аңлый. Транспорт системасы акыллы интеллект белән тәэмин ителгәндә хәрәкәт уңайлы һәм куркынычсыз була. Татарстан башкаласында интеллектуаль системаның кайбер проектлары эшли инде. Әйтик, яшел дулкын режимы кертелде. Бу светофорны көйләүнең автоматик системасы. Экспертлар фикеренчә, ул юл шартларында транспорт тукталышларын киметә, юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтә. Татарстанда автомобильләр хәрәкәтен берничә ел инде видеокамералар күзәтә. Кайберләре хәрәкәтне көйли, икенчеләре кагыйдә бозуларны күзәтә. Алгоритмнар меңләгән сценарийны күрсәтә. Можно, например, получить информацию от... Кайсысы светофор коридорын арттырырга, кайсысы киметергә мөмкин. Ял көндәрендә кайда транспорт күп, кайда аз икәнлеге ачыклана. Казанда узучы халыкара форумда интеллектуаль транспорт системаларының ерак киләчәктә түгел, хәзер үк гамәлгә керәчәге турында фикер алыштылар. больше акцент делается на едином. Бердәм системага басым ясала. Барлык мәгълүматларны бергә җыеп, ышанычлы нәтиҗәгә ирешергә кирәк. Кирәкле инфраструктура барлыкка килгәч, юлларда пилотсыз хәрәкәт өчен барлыкка әйләнә. Экспертлар фикеренчә, шул вакытта юлларда хәрәкәтләр дә кимергә тиеш, чөнки акыллы машиналар төгәл дөрес эшли. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. 20 сентябрьдән Казан метросында туган телләр поезды йөри башлады. Әлеге проектны Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан Казан мэриясе тормышка ашырган. Әлеге поезд белән безнең хәбәрчеләребез дә сәфәр кылды. Тулырак Ләлә Зәйнуллина репортажында. Казан метросында этник бизәлешле туган телләр поезды йөри башлады. 1000 кат ишеткәнче бер кат күр дигәндәй, әлеге поездны без дә сынап карарга булдык. Поезд 3 зур вагоннан тора. Алар тышкы яктан һәм эчтән милли символика белән бизәлгән. Озынлыгы буенча ул 6 вагонлыга тең. Беренче өлеше рус телендә Казан һәм Татарстан турында мәгълүмат бирә. Икенчесендә татарлар турында рус телендә язылган. Өченчесе бары тик татарча бизәлгән. Калганнарында Татарстанда яшәүче башка милләтләргә күзәтү ясала. Поезд стеналарында сөйләшү фразалары һәм тизәйткечләр дә бар. Вагоннарда ук селфи пинтлар урнаштырылган. Мен бүген махсус бу поездны күрер өчен метрога төштем һәм минем күңелем бик тә шатлана, чөнки
туган телебезне бик яратам һәм аны саклап калырга бик мөһим дип уйлыйм. Шуның өчен бу поезд бик күңелле. Бу ел буе нинди проектлар аша телләргә игътибар итәргә мөмкинлек дип уйладык, ләкин инде мөнбәрләрдән бик күп кычкырырга була. Телләрне өйрәнергә кирәк, сакларга кирәк дип. Ләкин инде без менә шундый җиңелчә генә рәвештә халыкны ничектер креатив рәвештә кызыксындырасыбыз килде. Метро шәһәр халкы һәм туристлар арасында иң популяр транспорт төре. Шунлыктан әлеге проект бигрәк тә уңышлы. Көндәлек тормышта син транспорт белән кулланасың, барганда да, кайтканда да бу көн күрешнең теге транспортсыз күз ала булмый. Бу шулай ук татар мөхитенә, милли мөхиткә, телләр мөхитенә кертү дип уйлыйм. Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова туган телләр поездын күрергә метрога махсус төшкән. Күңелле, бик кызыклы проект булып чыккан. Инде күзгә бәрелеп торган информация ул һәрвакыт әҗәлрәк һәм дәвамлырак була. Поезд ел ахырына кадәр йөри. Вагоннарны озак вакытка калдыруны сораучылар да күп. Проект башка төбәкләрдә дә уңай бәя тапкан. Ләйлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Бүген Чаллыда Сукыр җырчылар фестивале уздырыла. Шулман дулкыннары дип аталган музыкаль чара 2009 елдан бирле үткәрелә. Әлеге истәлекле чараны оештыручы Халкыбыз мирасы җәмгыяте директоры Рөстәм Сәрвәров белдерүенчә, фестивальдә Татарстан районнарыннан тыш, Россия регионнарыннан килгән үзешчән сәнгатькәрләр дә бик теләп катнаша. Казанда Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура утырышы узды. Көн тәртибендә Россия Федерациясендә узачак халык санын алуга әзерлек мәсьәләсе кузгатылды. Барыбызга да мәгълүм булганча, 15 октябрь көнне Россиядә халык санын алу чарасы старт ала. Милли шура рәисе Уасыл Шайхразиев аның мөһимлеген һәр кешегә оешма җитәкчесенә аңлатырга кирәклеген ассызыклады. Конгресс тарафыннан халык санын алуга әзерлек даими рәвештә алып барыла. Россия төбәкләренә эшлекле сәфәрләр, шахтёрлар, федераль Бөтен Россия авыл сабантуйлары, татар кызы бәйгесе, Бөтен дөнья татарча диктант акцияләре оештырыла. Булар барысы да халык санын алуга бәйле чаралар. Утырышта Россия төбәкләрендә яшәүче милли шура әгъзалары халык санын алу кампаниясенә әзерлек эшләре турында сөйләде. Безнең өчен дә бик мөһим, Татарстан өчен, татарлар өчен, Россия күләмендәге яшәүче татарлар өчен, чит илдә, әгәр дә безнең Россия гражданлык булганда алар өчен дә. Шуңа күрә без әйтәбез инде иң мөһиме менә бөтен яктан да объектив булган соннарны җыеп, Россия күләмендә шушы эшне 15 октябрьдән 15 ноябрьгә хәтле алып барга инде. 24 сентябрьдә Казанда Әкият Курчак театры каршындагы мәйданда хәйрия пылавы акциясе оештырыла. Аны Игелекле Казан оешмасы уздыра. Акция көндезге сәгать 11-дән алып 1-гә кадәр дәвам итә. Шәһәр халкына пылау порциясын теләсә нинди бәягә сатып алырга тәкъдим итәләр. Пылауны Көнчыгыш кухнясының иң яхшы традицияләрендә 4 төр май һәм хәләл сыер ите белән әзерлиләр. Акция барышында җыелган акчалар хәйрия проектларын гамәлгә ашыруга тотыла. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Без бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.